Xayrlı irde исәнмесез. Biz sizni Salavat Köprü jurnalı studiyasında сәламлыйбыз. Әлфия апа Юсупова белән бу әниләргә сюрприз әзерләйбез бергәләп. Сез әзерме, дуслар? Әйе, әзер. Чөнки күрәсезме, безнең бүген Татарстанның төрле районнарына безнең Salavat Köprü jurnalı укучылары инде җыелган. Мин сәламлыйм 67нче балалар бакчасын, Әлмәттәге Тылсымлы сарайга йөрүчеләрне, Әлмәтнең 22нче Алсу балалар бакчасын, Salavat Köprü балалар бакчасы Шәмәрдәннәр, Нәйлә Дәүләтшне, Ясмин, хәерле иртә сиңа. Шәмәрдәннән 1нче балалар бакчасы Сәләм, Илсия Ибатуллина, Илмира, Альбина, Лилия Сандугач балалар бакчасы, Тургай балалар бакчасы, Гөлшат. Барыгызга да хәерле иртә, сәлам, дуслар. Без сезне күрергә бик шат. Biz sizni sog'inib bitdik endi bir atna ishinde ham bugun bik tilab birgalab rasm yasayacağız. Әлфия апа, зинһар сөйләп чыга әле. Безгә нәрсәләр кирәк булачак бүгенге дәрескә? Менә безгә шундый кагаз бите кирәкме? Әйе, кагаз. Аннары безнең Salavat Köprü бөтен төсләрен кулланабыз бүген. Менә кызыл, сары, яшел, зәңгәр. Шәмәхә. Дөрестән дә Salavat Köprüнең бөтен 7, хәтта 7дән дә күбрәк монда төсләр әйме. Безнең әзер, димәк, гуашыбызның бөтен савытларын ачып куйдык, дуслар. Һәр вакыттагыча кулда пумала, ул төрле зурлыкта булырга мөмкин. Әлфия апа, син күрәмсең, хәзер менә калынрак пумалаңны алгансың. Әйе, суга манып алыр өчен стаканнарны әзерләп куйык, дуслар. Һәрберегезне көтәбез, ашыкмыйбыз. Димәк, башладык. Инелек без ясыбыз менә шундый зур чәчәкләр. Калган җирдә кичкенә генә чәчәкләр белән бизибез безнең битне. Шундый бик асат сул чәчәкне шулай итеп ясыйбыз. Әлфия апа, карагыз, дуслар, кызгыл сары төсне алган, бер төймә ясады, аннарысын шундый зур алым белән шундый әйләндереп дә зур сызык ясый һәм аны түгәрәкли. Күрәсезме, дуслар? Әйдәгез, аның артыннан кабатлыйбыз. Хәзер Ясыйбыз нәрсәне? Өченче зур чәчәгебезне ясап бетерәбез. Менә нинди төс эшлек сезгәме? Мин кызыл төсне алдым. Әйе, кызыл ул бик якты төс. Әллә каян күренеп тора. Шулай уртадан башлыйбыз да. Уртадан башлыйбыз, әйләндерәбез, име? Менә шулай түгәрәк ясый. Мин уйлаган идем, роза чәчәге шундый авыр ясала дип. Син безгә бүген шундый җайлы гына ысул тәкъдим итәсең, Әлфия апа. Син тылсымлы пумалаң шундый шук итеп, тиз итеп рәсем ясый. Менә безнең Salavat Köprüдә шундый пумалалар бар. Әйе, шуңа күрә журналда шундый матур чыгады, шулай бит. Аны безнең рәссамнарыбыз тылсымлы пумалалар белән яза, әкиятләрне без тылсымлы каләмнәр белән язабыз. Шуңа күрә журналыбызны шундый итеп көтеп алалар безнең дусларыбыз. Мин белән бер шигырь ярыймы сөйлим. Аны мин кечкенә булганда ятлаганмын, һаман да минем хәтердә. Мин ышанам, безнең укучыларыбыз да аны беләдер дип. Әни диеп язып куйдым. Яңа яуган ак карга таптамагыз, һич ярамый әни сүзен таптарга. Менә шулай. Күзләрем яшьләнде, дуслар. Чөнки дөрестән дә әниләрне яратабыз, әниләрне кадерләргә, алар борчымас өчен мөмкин кадәр тырышырга кирәк. Шулай бит. Һәм бәйрәмдә генә түгел, башка вакытта да аларга матур сюрпризлар әзерләргә, шулай бит. Матур рәсемнәр ясап бүләк итәргә, матур шигырьләр ятлап сөйләргә онытмыйк, кадерле дуслар. Менә карагыз, Әлфия апаның инде 3 чәчәге бар. Хәзер ул кулына яшел төстәге гуаш буяулар алып, инде яфрак та ясый башлаган, күрәсезме? Менә берничә шундый яшел төсле яфрак ясыйбыз. Әле тагын бер шигырь белән дәвәниләр турында. Сөйлиме, дуслар?
Мин аны хәзер сөйлим. Беренче куплетын һәм ахыргы куплетын. Чөнки ул бик узун шигырь, әйме? Аның бик күп куплетлары күп, сүзләре күп, шуңа күрә мин аны кыскартам. Әниемнең әнисе әбием була минем. Әби генә түгел әле. Ул минем дәү әнием. Тәмле ашлар пешерә, матур гөлләр үстерә. Өебезнең нуры ул. Барыбыздан олы ул. Әйе, менә дөрестән дә безнең әниләр, алар сезнең бәбиләрегез булгач, булачаклар әбиләр, дәү әниләр. Әйдәгез дәвам итәбез. Димәк инде безнең куаш ул бит шундый тылсымлы, ул бик тиз кибә, шулай бит. Менә инде чәчәкләр һәм яфраклар кибәләр. Хәзер мин менә сары төсне алам һәм кечкенә чәчәкләрне шул усул белән шундый түгәрәк итеп ясыйм. Әйдәгез, карагыз, дуслар, колына мамык таякчык алды. Таякчык алдым, әйе. Таякчык булмаса, бер дә борчылмагыз, менә шулай ук кечкенә помала белән эшләргә була. Хәзер нәрсә эшлибез, Әлфия апа? Сепасы нинди төсне алып тагын шундый чәчәкләр? Безнең яшел булды, кызгылт булды, зәгәрсу булды, шәмәхә булды. Барлык Салават күпер-жулалы төсләрен кулланып беткәнбез без, дуслар. Әйдәгез, тагын шәмәхә. Әйдә. Шундый матур төс. Әйе, мин аны бик яратам. Бәлки башка төрле чәчәк ясарга өйрәтерсең бүген. Бәлки тамчы белән. Мин шул булган чәчәкләргә менә шундый уртасына О, тамчылар, әйе. Карагыз, дуслар, Әлфия апа үзенең мамык таякчыгы белән рәсемен бизәүне дәвам итә. Шулай бит? Ул инде хәзер нидер нокталар куя башлаган. Бу нәрсә? Бу бизәүме? Әйе, шундый бизәү. Бу безнең бик декоратив рәсем булды. Дуслар, әлбәттә, сез Әлфия апа артыннан кабатлап кына түгел, үзегез дә уйлап чыгара аласыз. Төрледән төрле рәсемнәр, шулай бит? Әйдәгез, 22-нче балалар бакчасы, Алсу балалар бакчасы сөйлисе килә ди. Әйдәгез, сөйләгез, дуслар. Кемнең шигырь сөйлисе килә? Үзләренең рәхим итегез. Һәм безгә кушылыгыз. Сөйләгез, без ишетәбез. Әниләрне багыбызда кадерлибез, зуйбыз. Чын күңелдән һәммәбезгә бәйрәм белән котлыйбыз. Ой, рәхмәт, афәрин. Исемеңне әйт әле, дустым. Инсаф. Инсаф, син шундый молодец. Бу шигырьне өйрәндеңме? Әнingә сөйлисеңме бу атны? Яр, аңа бик ошар. Син шундый молодец бит, диме? Без кызганычка каршы сезне күрмибез, ләкин бик әйбәт ишеттек. Әлмәттәге 22-нче балалар бакчасы. Әлфия апа, бу нәрсә тагын? Шулай итеп бизи. Әлфия апаның фантазиясын, дуслар, туктатып булмый. Карагыз, ул мамык таякчык белән ничек итеп бизи үзенең рәсемнәрен, яфракларны да тимгел итеп бизи башлаган. Дуслар, туктатырга кирәк бу эшне, ату рәсеме безне танып булмаячак тиздән. Дөрестән дә, букетлар, бәйләмнәр, алар бит төрле була, әйме хәзер. Аларны матур савытларга төрәләр, әллә нинди аллы-гөлле савытларга. Анда әллә нинди
Тояклар кыстырып куялар. Хәтта мин беләм, җиләк җимешләрдән дә букетлар була. Шулай бит чәчәктән генә, конфеттан. Мин аңладым, безгә монда тәмле конфетлар җитми. Бәлки тәмле конфетлар ясарбыз. Әйдә кыстырыйк. Әниләрнең инде булай да безнең конфет ашаудан туеп, безне ачуланырлар микән? Тагын конфет куйдың монда диye бит. Тишләр бозла дип әйтерләр микән? Bir konfet ясыйк, ярыймы? Ул бит әни, безне үзебез ашамыйбыз, дуслар сөйләшеп торып. Әнигә бирәбез, яме? Нинди конфет булыр икән? Тәмле конфет. Суыра торган. Әйе. Ярар. Әфияпа, әйдә язып куйык инде. Әниемә дип язып куйык, һәм әзгедә Әлюбаны да өйрәнербез. Салават күпер укучы балалар инде алар кайбер хәрефләрне беләләрдер. Иң элек без язабыз хәрефен, әйме? Хәрефен. Урын. Әниемә дип язып куйык. Менә шундый бүләк әзерләде безнең Салават күпер журналы укучылары. Сезгә, бары тик сезгә, әниләр, безнең иң зур теләкләр һәм рәхмәт сүзләре. Дуслар, бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Сау булыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Ясмин, күрсәтәсеңме рәсемеңне? Тагы кем миңа күрсәтә? Язып да куйган. Ничек матур. Бик зур рәхмәт сезгә, дуслар. Нинди матур чәчәкләр. Ясмин, тагын бер-ике чәчәк сыя синең. Ясап бетер тагын, яме? Аны урын бар әле. Дуслар, шәп булган, әфәрин. Мин сезгә лайк куям, әфәрин. Молодцы. Әниләрегез бик шатланыр инде, дуслар. Балалар, молодцы. Бүгенгә безнең Zoom дәресебез тамам. Әфияпа, сиңа һәр вакыттагыча зур рәхмәт. Сиңа эшеңдә, тормышыңда уңышлар. Синең дә балаларың исән-сау булсын һәм әни булганыңа сөенеп кенә яшә. Сау булыгыз, дуслар. Киләсе җомгага кадәр.